Хат микән ул дип. Төшләремә еш керәсең. Менә бу сүзләрне менә укып китсәгез, менә. Бу хатлар сезнең ирегезгә юлланган, алар ул мәрхүм булгач язылган юллар. Фәязым, син минем дустым да, укытучым да, сердәшем дә булдың. Беренче тәмле булсын китабымны чыгарганда, кулыңа каләм алып, хаталарын төзәтеп укый идең. Инде икенче китабым да тиздән дөнья күрә. Аны сиңа укыта алмыйм инде. Хаталарын кем төзәтә дисеңме? Инде ашыкмаска, хаталарсыз язарга тырышырмын. Кайчагында синең каләмеңне алып, улларым булыша. Улларыбыз синең дәвамың, Фәяз. Мин дә бүген гомернең бер түгәрәк саны каршына килеп бастым. Үзем генә. Син әгәр син булсаң, сөенер идең. Син бит тормышның һәр сәгатенә, һәр көенә сөенеп яши белдең. Әлбәттә, бу юлларны тыныч күңел генә уку мөмкин түгел. Ә инде үзенең ярын югалткан кешеләр, әлбәттә, моны гомумән икенче төрле кабул итәләрдер. Аллаһ Тәгалә сезгә чыннан да сабырлык бирсен. Миңа калса, ул кайдыр күкләрдә сезнең өчен шатланып, сөенеп, сезне сезгә көч биреп торадыр кебек.